гүзәл затларны чын күңелдән бәйрәм белән тәбрик итәбез. Йөзләрегездән һәм күңелләрегездән шатлык хисләре китмәсен. Ул безгә иң изге, иң шатлыклы тарихи бәйрәм, Бөек Җиңүнең 75 еллык юбилеен алып киләчәк. Бүгенге бәйрәмебезнең иң хөрмәтле кунаклары арасында сабыр һәм мәгънәле гомер юлы үткән өлкән буын вәкилләре дә бар. Сезгә карап сокланабыз, сезнең белән чын күңелдән горурланабыз. Әйдәгез әле, хөрмәтле хатын-кызларыбыз, шушы өлкән буын апалар, ак яулыклы апаларыбыз, ак яулыклы әбиләребезгә бер дәррәү кул чабыйк әле, чын күңелдән рәхмәт әйтеп. Сүзне Актаныш муниципаль районы башлыгы Фаттахов Энгель Навап улына бирәбез. Район башлыгы, район советы, башкарма комитеты исеменнән шушы матур бәйрәм, язның беренче бәйрәме, Халыкара хатын-кызлар көне белән чын күңелдән тәбрик итәргә, сезнең барыгызга да исәнлек, саулык, бары тик шатлыклар гына теләп калырга. Рөстәм дә бик матур бәйрәм, кышның теге депрессияле көннәреннән соң язның беренче бәйрәме, 8 март бәйрәме, күңел көтә торган бәйрәм. Сез шушы матур язның бәйрәмнәрен башлап җибәрәсез. Әлбәттә, ничек кенә әйтсәк тә, ул безнең җир шары буйлап, илебез буйлап, республикабыз буйлап бик югары төстә билгеләнеп үтә торган бәйрәм. Күрәсез инде, президентыбыз Рөстәм Нургали улы да бу бәйрәмгә зур гына игътибар һәм шул вакытта үзе котлап, шушы бәйрәмне матур итеп үткәрергә ярдәм итте. Һәм шул вакытта бүген ничек кенә әйтсәк тә, ничәнче елларда инде бу кабул ителгән булса да, бәйрәм бүгенге көндә дә ул үзенең бик актуальлеген югалта торган түгел. Хатын-кызның инде җәмгыятьтә тоткан роле үскәннән үсә бара. Барыбер нинди генә ил булса да, нинди генә республика булса да, нинди генә район булса да, анда яшәгән хатын-кызларның яшәү дәрәҗәсенә карап, ул илгә карата бәя бирәләр. Бу инде минем генә әйткән сүзләр түгел, шул ук философлар, политиклар китергән сүзләр. Шулай булгач, илебез бар яклап та хатын-кызның яшәү рәвешен, яшәү дәрәҗәсен җиңеләйтү, күтәрү буенча үзеннән торганын эшли дип әйтергә кирәк. Бигрәк тә барыбер актуаль мәсьәлә демографик ситуация булып кала килә. Илебез буенча да, республикабыз буенча да, районыбыз буенча да ул иң зур проблемалы мәсьәләләрнең берсе. Чөнки инде без пока шул периодта яшибез, сезнең белән кайсыдыр ки демографик яма, 90 нчы еллардагы безнең балалар табу ким булу һәм шул вакытта инде бүгенге көндә балалар табырга әзер булган хатын-кызларның әз булу елы буларак та инде ул безнең шулай килеп чыга торгандыр. Но, сез тыңладыгыз, илебез посланиесендә, президентыбызның юлламасында бу мәсьәләгә нинди игътибар ителгәнен һәм алга таба нинди ташламалар ясалганын, республика Президенты тарафыннан нинди юлламалар һәм нинди күрсәтмәләр бирелгәнен, болар барысы да сезгә мәгълүм. Болар буенча инде без бәйнә-бәйнә очрашып, сөйләшеп чыктык үзебезнең булган очрашуларда һәм алга таба да, киләчәктә дә бу юнәлештә ул эшебезне дәвам иттерербез дибез, чөнки шулай булмаса, илебезнең киләчәге юк, республикабызның киләчәге юк, районыбызның да киләчәге юк дип әйтер идем мин. Хөрмәтле хатын-кызлар, без сезгә бик нык рәхмәтле. Әйтәм бит, сез инде әкренләп-әкренләп ирләрдән дилбегәне тартып алып барасыз дип әйтергә кирәк. Хәзер инде сез кайсы сферада гына бүгенге көндә хезмәт куймыйсыз, ничек кенә әйтсәк тә. Районыбыз авыл хуҗалыгы районы. Игенчелек районы, терлекчелек районы. Монда инде бик зур контингент безнең терлекчеләребез, игенчеләребез, авыл хуҗалыгы сферасында эшләүче кешеләребез утыра. Сезгә рәхмәт бик зур итеп. Бүгенге көндә дә шулай итеп матур итеп районның эшләвендә сезнең өлешегез бик зур. Игенчелек өлкәсен аласыңмы, терлекчелек өлкәсен аласыңмы, ничек кенә әйтсәк тә әле барыбер инде шул ук Куллары белән бүген сыер савучы апаларыбыз тарафыннан бүген инде көн саен 200 дән артык тонна сөт савыла районыбызда. Бу бик зур күләм, республика районнары арасында алганда да. Шуңа күрә ул сезнең турыдан-туры катнаш белән барлыкка китерелгән байлык дип әйтер идем мин аны. Шул ук ит җитештерү буенча да, терлекчелеге буенча да. Болар әле пока ничек кенә әйтсәк тә, хәтта инде районда беренче робот фермасы эшли башлады, роботлар бүген сыерларыбызны сава. Но бүген сездән башка мөмкин түгел. Ул киләчәктә дә шулай булачак. Робот фермалары барлыкка килсә дә, шул ук вакытта инде саву заллары барлыкка килсә дә, ул барыбер без сезнең хезмәткә мохтаҗ булып барабыз. Районыбыз миллиардка якын инде үзара салым үзләштерелде. Миллиардка якын инде төзелеш эшләре алып барды районыбыз. Әлбәттә, ул сферада да безнең хатын-кызлардан башка мөмкин түгел. Күрәсез, соңгы вакытта килеп туган безнең төзүнең сыйфатына, шул вакытта буяу, плиткалар беркетү, агарту эшләре буенча сезнең хезмәттән башка бу эшләрне дә без тормышка ашыра алмас идек. Бик күп объектлар тапшырыла бит инде соңгы елларда. Шуңа күрә бу объектларны шундый сыйфатлы дәрәҗәгә китерүгә, әлбәттә, сезнең хезмәтегез зур, хөрмәтле безнең төзүче хатын-кызларыбыз. Мәгариф системасы, сез инде анда төп рольне уйныйсыз, ничек кенә әйтсәгез, күбегез инде сыйныф җитәкчеләре, кемнеңдер әнисен алыштырасыз, гаиләләрен алыштырасыз бүгенге көндә. Илебез мәгариф системасында куйган, илебез генә түгел, тормыш куйган таләпләрне тормышка ашырасыз бүгенге көндә. Сез особо контингент, әйткәнемчә, особо сездә җаваплылык. Сезгә карап инде бик күп кешеләр бүгенге көндә дә сокланып сезнең профессиягә карата баш ияләр. Илебездә, республикабызда укытучы профессиясе, тәрбияче профессиясенең ролен күтәрү буенча шулай ук бик күп эшләнә, сез аны күреп торасыз. Чөнки шуннан башка мөмкин түгел. Бүген әгәр дә мәгариф системасы үзенең торганын эшләмәсә, безнең үсеп килүче яшь буыныбызның киләчәге юк, балаларыбызның киләчәге юк дип әйтер идем мин. Шуңа күрә сездән башка бүген тормышны күз алдына да китереп булмый. Сәламәтлек саклау сферасында эшләүчеләр бик күп утыра бүгенге көндә. Төп демографик ситуация, кешенең уртача яше, кешенең гомере, аларны саклап калу да бүгенге көндә илебез буенча, әлбәттә, милли проект кысаларында да бик күп эшләр эшләнә, республика буенча да. Но максат куелган, без районыбызда, республикабызда 30 елга кешенең уртача гомерен 80 яшькә чыгарырга тиеш. Бүген ул 74 яшь туры килә бүгенге көндә. Урта медперсонал аласыңмы, югары врачларыбызны аласыңмы, алар бүген турыдан-туры халык белән эшләүче сфера булып торалар. Мәдәният өлкәсендә, шул вакытта физкультура, спорт өлкәсендә мин бит юкка әйтмим инде, әле без хоккейны беләдер идек, малайлар уйнаган гына. Хәзер безнең кызлар хоккей командасы республика буенча чемпион бүгенге көндә. Элек әле бездән дзюдо самбоны ирләр генә көрәшәдер, хәзер хатын-кызлар дзюдо самбода безнең районның кызлары республикада призлы урында или чемпион булып кайталар. Бүген кадрлар мәсьәләсе ул проблема. Әле ул КПС райкомы чагында аның системасы бар иде. Кадрлар белән эшләү, үстерү буенча комсомолы бар иде, КПС райкомы бар иде. Ул проблема бүгенге көндә. Шулай булгач, әйтәсем килә, шушы системаны булдырмай торып, безнең ул киләчәктә кадрларга ул кытлык бетмәячәк дип әйтәсебез килә. Но әйткәнемчә, кайда хатын-кыз җитәкче, анда берсендә дә мин начар эшлиләр дип әйтмәс идем бүгенге көндә. Чөнки барыбер инде ул хатын-кыз битараф түгел, тырыша, үзеннән булганда, үзеннән тормаганда. Шулай булгач, сезгә шулай ук бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Сез икеләтә шул гаиләдә дә һәм шул вакытта эшчәнлегендә дә зур энергия белән хезмәт куярга тиеш булып торасыз. Залда бик күп ветеран апалар утыра. Шуларның берсе менә Зөлфирә апа. Ул бердәнбер безнең Ленин ордены кавалеры, бүгенге көндә исән булган, безнең арабызда катнаша ул шулай ук. Кайчандыр ки районыбызның нигезен салган, аны булдырган, аны үстергән, шушы дәрәҗәгә җиткән ветеран апаларыбыз биредә катнаша. Сезгә бик зур рәхмәт, хөрмәтле ветераннар, куйган хезмәтләрегез өчен, куйган шушы дәрәҗәгә балалар үстереп тәрбияләгәнегез өчен, шул хезмәтегез белән үзегездән яшь буынга үзегезнең профессияләрегезне, белемнәрегезне, һөнәрләрегезне биреп калдырганыгыз өчен шулай ук мин сезгә рәхмәт әйтәсем килә. Әлбәттә, бик бу залда шыгрым тулы әниләр утыра. Әниләр буларак минем сезгә рәхмәт әйтәсем килә. Сез булмасагыз, әйткәнемчә, безнең киләчәгебез булмас иде. Бүген инде 3,5 бала мәктәптә укый, 1,5 балалар бакчасында тәрбияләнә. Иң, иң, иң куанычлы, иң зур куанычыбыз шулар. Шуларга дөрес итеп тәрбия бирү, көчле итеп тирәнтен белем бирү, яңа тормышка әзерләү. Район җитәкчелегенең төп максаты шул. Барыбер ничек кенә әйтсәк тә, күбебезнең инде билгеләнгән, ну, яшь буынның, тем более хәзерге заманда, хәзерге бу үзгәрә торган заманда алга таба ялгышмаенча дөрес итеп әзерләр өчен бик күп энергия кирәк, бик күп белем кирәк, бик күп алга таба прогноз ясый белергә кирәк. Бик зур рәхмәт әйтәсебез килә әниләр буларак сезнең һәммәгезгә дә. Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты боерыгы нигезендә күп еллык намуслы хезмәте өчен Актаныш муниципаль районы Советының массакүләм мәгълүмат чаралары белән эшләү бүлеге башлыгы Тимирова Ләйсән Мәхмүт кызы Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Актаныш муниципаль районы Кәскәй авылы җирлеге башкарма комитеты сәркатибе Әхмәт Нәбиева Зилә Рәкыйп кызы Татарстан Республикасы Муниципаль берәмлекләре Советы Ассоциациясенең мактау кәгазе белән бүләкләнә. Татарстан Республикасында сайлау системасын үстерүгә зур өлеш керткәне өчен Актаныш муниципаль районы Советының оештыру бүлеге җитәкчесе Гыйләева Миләүшә Зөфәр кызы Татарстан Республикасы Үзәк сайлау комиссиясенең мактау кәгазе белән бүләкләнә. Актаныш муниципаль районы Югары Яхшы авыл җирлеге башкарма комитеты сәркатибе Мирзаева Дилия Әбелсугут кызы Татарстан Республикасы Үзәк сайлау комиссиясенең мактау кәгазе белән бүләкләнә. Районның социаль-икътисади үсешенә зур өлешләр кертүләре, күп еллык нәтиҗәле хезмәтләре өчен Актаныш муниципаль районы башлыгының мактау грамотасы белән бүләкләнәләр. Богады төп гомуми белем бирү мәктәбенең башлангыч сыйныф укытучысы Әхмәдуллина Миләүшә Мулланур кызы, Ләкәй авыл мәдәният йорты директоры Шәмсиева Дифинә Сәлах кызы. Бакчачы кибете җитәкчесе Сәйдзадина Дания Әнвәр кызы. Туган көне дә аңа 60 яшь юбилей яшен әйтергә ярамый иде. Бакчалар өчен күңелдән бөтен районны чәчәк белән тәэмин итәбез. Ветеран укытучыбыз Усманова Тәхия Әхтәм кызы. Бая карама Тәхия апа бөтен балаларыбызның тәрбиясе белән шөгыльләнә. Бик зур рәхмәт сиңа. Үзең исән бул, сау бул. Киләчәктә дә балаларыбызны дөрес юлга юнәлтү буенча эшеңне дәвам итсәң, Тәхия апа, бик зур рәхмәт сиңа. Актаныш Үзәк район хастаханәсенең Байсар табиб амбулаториясе санитаркасы Фәррахова Нурзидә Афзалетдин кызы. 6 номерлы балалар бакчасының өлкән шәфкать туташы Габдрашитова Рәмзия Тимер кызы. Коммунсервис Актаныш җәмгыятенең котельный операторы Зәйнетдинова Тәнзилә Әхмәт кызы. Сак хуҗалыгы селекционеры Солтанова Лена Әмирҗан кызы. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсенең эш башкаручысы Шәйхразиева Гөлфисә Яхъя кызы. 1941-1945 еллардагы Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллык юбилей медале белән бүләкләнәләр. Тыл хезмәтчәне Мавлина Назия Фазлыәхмәт кызы. Җиңүнең 75 еллык юбилей медале белән бүләкләнә Яинова Миңсылу Ильяс кызы. Татарстан Автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелүенең 100 еллык истәлек билгесенә бүләкләнәләр. Ветеран укытучыбыз Галиева Рафига Габит кызы. Рафига Габитовна, рәхим итегез сәхнәгә. Мөслимәләр берлеге җитәкчесе Закирова Зөфәрә Хәйрахман кызы. Зөфәрә апа, рәхим итегез. Зөфәрә апа, рәхим итегез. Алкышлыйбыз, алкышлыйбыз, хөрмәтле ветераннарыбызны алкышлыйбыз. Чын күңелдән рәхмәт итәбез, баш иябез. Исәнлек, саулык. Тагын бик күп матур җиңү язларын каршы алырга дигән теләктә калабыз сезгә. Чын күңелдән рәхмәт хезмәтегезгә. Истәлеккә фотосурәткә. Иң апалында алкышларга күмеп озатабыз. Татарстан Республикасының социаль-икътисади потенциалын ныгыту, мәдәни рухи мирасны саклауга караган баетуга зур өлеш керткәннәре, һөнәри һәм иҗтимагый эшчәнлекне югары казанышларга ирешкән өчен бердән-бер хатын-кызлар арасында Ленин кавалеры безнең Зөлфирә Басир кызы Кахированы чакырабыз. Зөлфирә Автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелүенең 100 еллыгын бәйрәм итү әзерлеге һәм аны уздыру буенча оештыру комитетының үзләрендә җитештерелә торган товарларда ТАССРның 100 еллыгы мәгълүмат билгесен кулланучы оешма җитәкчеләренә җитештерүләрен торган товарлардан тамгада файдалану турында сертификат тапшырыла. Актаныш икмәк комбинаты кулланучылар җәмгыяте җитәкчесе Гизатуллина Айгөл Фәрит кызы.